Исәнмесез җыр моңга гашыйк дусларыбыз. Зәңгәр экраннарда сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасы. Редакциябызга килгән котлау хатына күчәбез. Буралы авылында туып үскән. Бүгенге көндә дә туган авылында игелекле гомер кичерүче. Кадерле тормыш иптәшем, әтиебез, карт әтәебез, кодабыз Рауль Миниәхмәт улы Муллаяновны ихлас күңелдән ап-ак карлар алып килгән 65 яшьлек матур гомер бәйрәме белән кайнар котлыйбыз. Кадерле без Тимербикә һәм Миниәхмәт Муллаяновларның ишле гаиләсендә 5нче төпчек бала булып дөньяга килгән. Туган авылында башлангыч, арытаба күрше Этәй авылында урта мәктәпне тәмамлагач, белемен Яр-Чаллы шәһәрендә дәвам иткән. Биредә эретеп ябыштыру һөнәрен үзләштергән. Кулына уку таныклыгы алгач, икедә уйламый, туган авылына кайтып, туган хуҗалыгында, Правда колхозында механизатор булып хезмәт юлын башлый. Һәм бар гомерен җир эшенә багышлаган изге кеше ул. Үз эшен җиренә җиткереп, намус белән башкару нәтиҗәсендә һәрчак алдынгылар сафында булды. Республика, район гәзите битләреннән, мактау такталарыннан төшмәде. Бихисап мактау, почет грамоталары моның ачык дәлиле булып тора. Кадерле кешебез бүген хаклы юлда булса да, кул кушырып утырмый, абзар тутырып мул туарын, кош-кортын асрый, бакчасында мулдан яшелчәсен, җиләк җимешен үстерә. Аллаһка шөкер. Кадерлем эшендә генә түгел, гаиләсе эчендә һәрвакыт җан атып, гаиләм, балаларым дип тырышып яшәде. Кадерлем белән 38 ел бергә тормыш сукмагыннан атлап, тормыш гөлләребез, 3 сабыебызга гомер биреп, һәрберсен эш сөючән итеп тәрбияләп үстереп, күркәм туйлар ясап, олы тормыш юлына аякка бастырдык. Бүгенге көндә барысы да Яр-Чаллы шәһәрендә матур итеп яшиләр, уңышлы эшләп йөриләр. Безне оныклар белән сөендерәләр. 7 оныгыбыз күз нурларыбыз өчен сөенеп яшибез. Аллаһка шөкер. Инде киләчәктә дә шулай пар канатларыбызны кагып, тигезлектә, ныклы саулыкта, корган дөньябызның игелекләрен күреп, үстергән балаларыбызның кадер-хөрмәтләрен татып, үсеп килгән оныкларыбызның уңышларына сөенеп, бәхет шатлыкка күмелеп, озын-узак яшәргә насыйп булсын. Әле бергә кошылыйсы алсу таңнарыбыз, якты көннәребез, тыныч төннәребез алда булсын. Бергәләшеп әле бик күп тапкыр үткәребез туган көннәрне. 65-не генә түгел, 70-не дә, 80, 90, хәтта 100-ләрне. Ходай миңа сине бүләк иткән, ә мин сиңа язган тиң ярың, җитәкләшеп иңне иңгә куеп, үтәбез без гомер юлларын. Шуңа да шул рәхмәт әйтеп яшим, язмышыма сине биргәнгә. Насыйп итсен Ходай бергәлекне гомер күзләренә кергәндә. Арытаба хат юлларын балаларыгыз дәвам итә. Сөекле әтиебез, карт әтиебез, без сиңа озын гомер, сәламәтлек телибез. Көннәрең шатлык белән үтсен. Һаман шулай безгә терәк булып, әни белән бергә сандугачлар кебек сайрашып кына яшәгез. Безнең туган йортыбызның яме битсез. Сезне ярату тулы карашыгызны күрер өчен җыелабыз. Матур итеп, куанып каршы аласыз, борчылып озатасыз. Әти, дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, күңелнең сафлыгын, намусның паклыгын аңларга өйрәткәнең өчен, һәрчак ярдәмгә килүең өчен, кеше арасында ким-хур итмичә, яратып сөеп үстергәнең, барлык эш серләренә өйрәткәнең өчен, чын күңелебездән мең рәхмәт әйтәбез һәм түбәнчелек белән баш иябез. Изгелекнең саф өлгесе булып, син торасың әти тормышта. Әти диеп дәшәр кешең булгач, рәхмәтлебез шушы язмышка. Син булганга әти без бәхетле, син булганга якты көнебез. Безнең белән син дә бәхетле бул, иң кадерле якын кешебез. Ихлас теләкләр белән сине үзелеп яратучы һәм хөрмәт итүче
тормыш иптәшең Лүзә, балаларың Луиза Илдар, Рәфил Гөлназ, Лейсән Рифат, оныкларың Илвина, Данис, Раил, Тамерлан, Альбина, Риналь, Амелия һәм кадагыйларың. Хөрмәтле Раул Минәхмәт улы, 65 яшьлек матур гомер бәйрәмегез котлы булсын. Һәр яңа көн уңышларга таба дәрт, көч һәм куәт өстәп торсын. Барлык якын кешеләрегезне сөендереп, дөньяның бар матурлыгын күреп, сау-сәламәт булып яшәүегезне теләп калабыз һәм музыкаль бүләгебезне тапшырабыз. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле юлларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Yazmışыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти.